Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар тапшыруын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова бүгенге чыгарылышта. Музей үлми торган тере тарих ул. Әлмәт районының Габдрахман авылында туган якны өйрәнү музее ачылды. Республикада бөртеклеләрне җыю дәвам итә, Ширмешән агрохуҗалыгы мул уңыш җыярга өметләнә. Казансу буйлап елга трамвайы йөри башлады. 40 минутлык сәяхәт үз иченә ниләр сыйдыра. Яңгыр белән юылган Чаңгы биатлон трассасының Тынычлык пистәсендәге өлеше яңадан торгызыла. Бу хакта республиканың министрлар кабинетында узган брифингта республиканың спорт министры Владимир Леонов хәбәр итте. Әлеге объект комиссия тикшерүен үтә. Исегезгә төшерәбез, июль ахырында яңгыр явып үткәннән соң көчле су агымы сәбәпле трасса зыян күрә. Хәзер торгызу эшләре бара. Трассаны якын арада тәртипкә китерергә планлаштыралар. Кичә беренче бөтен Россия спартакиадасы башланып китте. Анда республикадан 400 спортчы катнаша. Татарстан Республикасының Буа районы турында иллюстрацияләнгән мәгълүмати фәнни басма әзерләнде. Китапта беренче тапкыр районның тарихы, хәзерге заман торышы, авыл хуҗалыгы, мәдәният, мәгариф, сәламәтлек саклау, тарихи мәдәни һәйкәлләре буенча фәнни белешмәләр гомумиләштереп бирелгән. Энциклопедия хәзинәгә 3000 ярым мәкалә, шул исәптән биографик мәкаләләр 3000-нән артык иллюстрация кертелгән. Китапның гомуми күләме 808 бит. Тиздән аның тәкъдим итү кичәсе дә булыр дип көтелә. Энциклопедия Буа якташлык җәмгыяте башлап йөрүендә әзерләнгән. Китапны алырга теләүчеләр дә нәкъ менә якташлык җәмгыятенә һәм Буа үзәк китапханәсенә мөрәҗәгать итә ала. Казанда җәмәгать транспорты маршрутларын оптимальләштерүгә әзерләнәләр. Проектны автомобиль транспортының Мәскәү фәнни тикшеренү институты эшли. Хәзер хезмәт күрсәтү сыйфатын анализлыйлар, эш барышын бәяләп 2023-2028 елларга үсеш планы турында фикер алышалар. Эшне бу елның 1 октябренә төгәлләргә ниятлиләр. Хәзер Казанда 56 автобус маршруты йөри. Автобусларны яңарту турындагы мәгълүматны Татарстанның транспорт оешмалары ассоциациясе расладылар. Казансу буйлап вдохновение елга трамвайы йөри башлады. Беренче сәяхәттә безнең хәбәрчеләребез дә булып кайтты. Хәзер елга трамвайына утырып, елга киңлегеннән шәһәр матурлыгы белән сыкланырга теләүчеләр шактый. Это людям всегда интересно, по-моему, прокатиться на реке, посмотреть. В городе одно ты ходишь, впечатление, с реки другое. 40 минутлык сәяхәт Казан гаилә үзәге янында башлана һәм тамамлана. Экскурсовод Казан шәһәре турында тарихи һәм кызыклы мизгелләр белән таныштыра. По правому борту от нас на глади реки Казанки это памятник в такой виде бело-серой усеченной пирамиды. Теплоходка 50 кеше сыя. Елга трамвайының тышкы кыяфәте игътибарны аеруча җәлеп итә. Ачык палуба салон түбә астына урнаштырылган. Бортта куркынычсызлык техникасы катгый. Һәр пассажирга коткару камзулы, бәдрәфханә һәм кичкенә генә барда каралган. В такую жару, конечно, путешествовать интереснее по воде, чем просто в автобусе ехать по городу. Проект Башкала мэриясы ярдәме белән тормышка ашырылды. Барлык пассажирлар да иминиятләштерелгән. Теплоходка лицензия да каралган. Ранее такие прогулки именно Элегрәк Казан үзәгендә нәкъ менә шундый сәфәрләр причал булмау сәбәпле үткәрелми иде. Елга трамвайында теләге булган барлык кешеләр дә 1 октябрьгә кадәр йөри ала. Теплоход көн саен иртәнге 11дә йөри башлый. Пассажирлар шәһәрнең төнге утлары белән дә хозурлана ала. Динә Нәҗметдинова, Александр Шмагин, Альберт Фасхиев, Татарстан яңалыклары. Укыту тренировка фатирында 3нче сменага гаризалар кабул итү башланды. Әлеге программа тормыш юлы дип атала. Биредә сәламәтлеге чикле булган казанлылар катнаша ала. Катнашучылар биредә көн күрештә кирәк булган гади күнекмәләргә өйрәнә, мөстәкыйль тормышка әзерлек ала. Уку фатиры мебель һәм техника белән җиһазландырылган. Уку 2 ай дәвам итә. Гаризаны экранда күрсәтелгән адрес яки телефон номеры аша бирергә мөмкин.
Республикада бөртөклеләрне җыю дәвам итә. Ширмешән агрохуҗалыгы мул уңышка өметләнә. Әлеге районның яшь комбайнчылары да хезмәт кешесен данлыйбыз бәйгесенең финалына чыгарга дәгъва кылучы яшьләр экипажлары да бар. Урак барышын безнең хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Июль айындагы һава торышы эшне бераз тоткарласа да, Ширмешән агрохуҗалыгы мул уңышка өметләнә. Бу хуҗалыкта хәзер арпа, борчак, бодай, кукуруз һәм көнбагыш суктыралар. 4400 гектарлы мәйданда 4 комбайн эшли. Борчак, конечно, алу җиңел түгел. Әлбәттә, яткан яңгырлар, җилләр сәбәпле дибез инде. Борчак ятып тора. Комбайнерларга авыррак. Ну, будем стараться алырга, ничек булса да, җирдә калдырмаска, урожайны алып амбарларга салырга тырышабыз. Урып җыю кампаниясе барышында язын вакытында чәчүчеләрнең уңышы мулдан. Алар арасында Би-Агро Ширмешән хуҗалыгы да бар. Монда борчак үстерәләр. Механизаторлар һәм машина йөртүчеләр үз эшләренең осталары иртәдән кичкә кадәр җиңсезганып эшли. 6 утра до 10-11 вечера работаем. Вполне все хватает у нас, оснащены с людьми, полный комплект. 31 июльдә урак өсте борчак җыюдан башлана. Хәзер исә бодай, арпа, рапс һәм башка бөртеклеләр урыла. Районда барлыгы 87 комбайн эшли. Машиналарның 80% яңа. Бу сизелерлек өстенлек бирә. Ремонт эшләренә тоткарлыклар юк диярлек. Пока табигать шартлары, погодалар бик әйбәт тора. Менә бүген инде массовый уборка төштек район буенча. Игеннәр ятты, шуның белән дә масса күп уңыш күреп торасыз. Менә матур күренә, шуңа күрә инде комбайннарга нагрузка көчле булачак. Ну, шулай булса да инде безнең мощный көчле комбайннар паркы без инде уңышлыгына җыеп алырбыздыр дип уйлыйбыз. Ширмешәнлеләр әлеге урып җыю барышында районның яшьләр экипажлары хезмәт кешесен данлыйбыз 14-нче республика конкурсының финалына чыгарга өметләнә. Безнең телерадио компания, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы Казан дәүләт аграр университеты белән берлектә үткәрелгән конкурс дәвам итә. Республика яшьләре арасында абсолют урак батыры урып җыю тәмамланганнан соң Казанда ачыклана. Алия Галиуллина, Дмитрий Второв, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары, Ширмешән районы. Әтисе юлын дәвам итеп, сайлаган һөнәренә тугры калып, бүген дә хезмәттәшләре арасында алдынгы рәтләрдә баручы механизатор ул. Быел инде 35-нче тапкыр уракта. Сүз Буа районының Авангард агрофирмасы комбайнчысы, гомер буе кыр карабы иярләгән авыл хезмәтчәне Фирзәр Хаттапов турында. Мәктәп яшеннән җәйге ялларын кырда үткәрүче егетнең үсеп буй җиткәчтә тормышын авыл хуҗалыгы белән бәйлисенә беркем дә шикләнми. Әтисе дә гомере буе комбайнчы булып эшли. Баштарак ярдәмче булып йөргән Фирзәр абый механизаторлар династиясын дәвам итеп кыр карабын иярди. 18 армия ичен җидә эшләп киттем бер ел, аннары армия вакытында 20 төннәп эшләргә. Шул гомердән бирде кыр эшләреннән бер дә читтә калмый. Алдынгылар рәтеннән төшми механизатор. Барлап карасаң, 35 ел гомере кыр карабы штурвалы артында үткән. Ул еллар дәверендә ничә техника алышынган. Имрече донда эшләдем мин. Аннары Авангардка Енисейга тордым, Енисейдә эшләдем. Аннары Енисейдән соң Акрыстан соң комбайнга. New Holland комбайнына Фирзәр абый 11 ел элек утыра. Тимер атында барлык уңайлыкларда бар. Идарә итәсе дә җиңел. Эшләү дәверендә бер тапкыр да сынатканы юк. Алдынгы механизаторның җиңүләре дә бихисап. Уракта иң яхшы күрсәткечләргә ирешеп, берничә тапкыр акчалата премияләргә лаек була ул. Фирзәр Хаттапов хакында хуҗалыкта да гел мактап кына телгә алалар. Бик опытный механизатор яшьләргә булыша, яшьләрне өйрәтә. Аның кулыннан чыккан механизаторлар, помощниклар, уже үзләре самостоятельный хәзер сәгатьтә комбайнер булучылар. Ул идарә тарафына кушылган бөтен порученияларны җентекләп эшли.
Әлегә тимер отыннан төшергә исәбе булмаса да, Фирзәр абый быел ярдәмче алган. Урып җыю белән бергә яшь егетне эшкә өйрәтергә дә өлгерә. Алсу Самигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Хәрәкәттә бәрәкәт парклардагы җәйге иҗат һәм спорт дәресләре кысаларында быел ярмәк вагы татар биюе нигезләре, аэробика, татар халык биюе, брейк-данс буенча мастер-класслар оештырылды. Кичә Бауман урамында җырлы биюле Зәлидә уены узды. Зәлидә элек-электән халкыбыз тарафыннан яратып уйналган җырлы биюле уен. Аның барышында гармончы түгәрәкнең уртасында төрле җырлар уйный, башкалар аның тирәсендә җырлап бии. Элек татар яшьләре кичләрен бергә җыелып әлеге уенны уйный торган булган. Аның барышында катнашучыларга төрле җәзалар бирелгән. Кемгә нинди җәза эләгә, шуны үтәргә тиеш булган. Гомумән алганда уен барышында тапкырлык, җитезлек, өлгерлек тә сынала. Biz her vakit izlənüdə kişi bulurğa teyиш, hem nididir harekette bulurğa teyиш, şundağına netice erişəbiz. Hem indi менә bu sport hem bizning xoreografik dərslər tatar tilində barğan, алар зур уңышка ия булды. Әле менә башлыгына чараның, ләкин инде күпме кеше җыелган. Бу ниндидер шундый җыен, хәрәкәтләр аша телгә өйрәтәбез. Һәм инде шул вакытта фольклорны да саклап калуга үз өлешебезне кертәбез. Никольская авылында яшәүчеләр урамда таралган авыр искә интегү сәбәпле безнең редакциягә мөрәҗәгать итте. Әлеге иснең каян алынганын хәбәрчебез ачыклады. Уенчыклар, шешәләр, тезелеш һәм көнкүреш калдыклар бөтен территория буенча таралган. Өстәвенә эссе булу сәбәпле чүп-чар чыри һәм авыр ис чыгара. Никольская авылында яшәүчеләр әлеге авыр искә интегә шыдар хәлләре калмаган. Алар әйтүенчә, чүпне күптән җыймыйлар, калдыкларны башка җирлекләрдән дә ташыйлар. Мусор не убирают, хотелось бы, чтобы было чисто вокруг и, наверное, чтобы урны хотя бы были больше. Безнең килешкә чүп-чарның яртысын алып киткәннәр, контейнерлар бушаган, ләкин якын тирәдәге чүп җыештырылмаган. Экология министрлыгы хәбәр итүенчә, мондый хукук бузулар моңарчыда теркәлгән булган. Чүплек даими рәвештә җыештырылса да, чисталык озакка сузылмый. Контейнер мәйданчыгы хуҗасына әлеге җитешсезлекне бетерү өчен кисәтү биреләчәк. Тарлаш авылында яшәүчеләр дә шундый ук проблема белән интегә. Биредә каты калдыклар гына түгел, тезелеш чүп-чары да бар. Хәлне артык кечкенә контейнерларда катлауландыра. Район хакимияте әйтүенчә, авыл халкы гаибе дә бар. Калдыкларны тиешле урынга ташламыйлар. Контейнер тезелеш чүп-чарына исәпләнмәгән, чөнки чүп алып китү машинасы андый авыр йөкне күтәрә алмый, ватыла. Тезелеш чүп-чарын хапуга дип аталган машина гына җыя ала. Әлеге техника районга берәү генә. Бөтен районнан калдыкларны җыеп чыкканчы, чүп-чар контейнерлар кырыенда иелеп тора. Район хакимиятендә безгә чүп-чарны җыештырырга вәгъдә бирделәр. Динә Нәҗметдинова, Гүзәл Зайнакова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Габдрахман Әлмәт районының халыкка барлык уңайлыклар тудырылган авылларының берсе. Җирлек нефтчеләрнең солы ярдәмен тыеп яши. Мәктәп, мәдәният йорты, балалар бакчасы, медпункт кебек көнкүреш корылмалары да, күңелләргә иман нур иңдерүче мәчете дә бар. Күптән түгел Татарстанда тиңе булмаган тагын бер хәтер йорты калкып чыкты. Габдрахман авылыннан хәбәрчебез Мөршидә Җихан репортажы. Тарих үзеннән үзе генә язылмый, тарихны без, кешеләр язабыз. Әлмәт районының Габдрахман авылы тарихы китабына да яңа вакыйга теркәлде. Бүген биредә 6866 квадрат метр мәйданда музей утары ачылды. Кайда карарга да белмәссең. Музейның ишек төбенән үк әкияти тылсым дөньясы белән тарихи чынбарлык каршыла. Бер якта Тукай әкиятеннән килгән батырлар, шүрәлеләр, икенче якта Габдрахман авылы тарихын чагылдырган көнкүреш. Агач кисү җайланмасыннан алып, төрле елларда авылның тормышын җайларга ярдәм иткән тимер атларга кадәр рәт-рәт куелган. Әлбәттә инде бу Габдрахман авыл тарихы гына түгел, Әлмәт районы нефт тарихы гына да түгел, тулы татар халкының һәм инде Көньяк-Көнчыгыш регионының тарихы чагыла. Монда гаилә белән килеп ял итәргә дә мөмкин, монда коллектив эштән килергә дә, шәхси үзең өчен килергә дә. Музей ачылу Габдрахман авылында гомер буе балаларга белем биргән укытучы Гасимә Надырова туган көненә туры килгән. Иң бәхетле, иң яхшы, иң күркәм, иң кадерле
Ишемнең үткән вакыты Габдрахман авылы. 10 еллык мәктәбендә эшләгән чырларымны һич тә онытырлык түгел. Габдрахман искиткеч. Бүген анда бәйрәм гөрли. Барлык халык шушы бәйрәмне күрергә шатланып килгән. Гасимә апаның ахирәте Энҗе Нугайбекова Габдрахман авылында рус теле укытучысы булып эшләгән. Укучыларыбыз ирешкән уңышлар белән гомер буе горурланабыз, ди Энҗе ханым. Мин бу авылда 7 ел мәктәптә эшләдем. Эшләгәнче 10нчы классын 8-9-10 мында бетердем. Оннан институт бетереп эшкә җибәрделәр. 7 ел укытучы, рус тел укытучысы булып эшләдем. Укучыларым бик зурлап килеп күрешеп торалар, бик күңелле. Мәктәп ул вакытта начар гына мәктәп, хәзер танырлык түгел шәһәр булды Габдрахман мәктәбе. Әлеге музей Гасимә Надырова белән Энҗе Нугайбекова укучылары Тәһәввүддинов һәм Җәләевләр гаиләсе ярдәме белән төзелгән. Ачу тантанасында катнашкан Шәфәгать Тәһәввүддинов укытучыларына олуг рәхмәтен җиткерде. Безнең тырыш авыл халкына багышлап, балаларга үткәннәрне искә алырлык булсын дип, һәм зур яшьтәгеләре шундый өметтән эшләнгән эш. Экспонатлар җыюда авылның 7 кешелек инициатив төркеме актив ярдәм күрсәткән. Biz армый талмый шушы 7 ел эчендә бик күп экспонатлар җыйдык. Музейның фондында бүгенге көндә 1000 экспонат бар. Аның эштәлеген шулай ук төрле музейларга йөреп өйрәндек. Әйбер җыю белән генә шөгыльләнмәдек. Авылыбызның тарихына кагылышлы язмалар, кул язмалар да инде, истәлекләр дә, өлкәннәрне чакырып, аксакалларны бергә җыеп, сөйләшүләр уздыру, китап авторы белән очрашулар, һәрбер нәрсәне бик җентекләп, бөртекләп җыйдык, өйрәндек. Ирешкәннәр хәйран калырлык. Музей мөдире әйтүенчә, күргәзмә залларын Татарстан Милли музее хезмәткәрләре бизәгән. Авыл халкы безнең бик тырыш, игенчелек, нефтчелек һөнәре белән бик шөгыльләнә. Авылыбыздан күп кенә шәхесләр чыгып китте. Хәзер инде менә бүгенге көндә авылыбызны шулай матурлап, төзекләндереп, ярдәм итеп торучы шәхесләребезнең берсе Шәфәгать Фахраз Тәһәввүддинов. Аңа бик зур рәхмәт шушы музей йортын, шушы зур бинаны авыл халкына бүләк иткән өчен. Безнең музейда 8 зал эшләп килә. Экспонатларны авыл халкыдан җыйдык. Аларга бик зур рәхмәтебезне әйтәбез. Музейда этнографик костюмнарның яңа модельләре, тарихи агач һәм балчык савыт-саба, йорт әйләнеше әйберләре, 19 гасыр азагы 20 гасыр башындагы хезмәт кораллары коллекциясе тәкъдим ителә. Музейга килүчеләр Бөек Ватан сугышы чорындагы ату коралларының модельләре һәм макетлары коллекциясендә карый ала. Бу бүлмә Бөек Ватан сугышына багышланган. Бөек Ватан сугышында булган кешеләр турында язылган, аларның язмышлары, тормышлары турында, һәм менә күптән түгел булган кайнар нокталарда булган кешеләр турында язмышларында, һәм сугыш вакытында безнең тылда эшләгән хатын-кызлар, балалар турында язылган информациялар бар. Габдрахманлылар өчен авыл тарихына багышланган зал аеруча кадерле. Бу фотосурәтләрне күрү күзләргә яшь килә, хатирәләрне яңарта. Рәхмәт шушылай матур музей ясаганнар өчен, хатирәләрне яңартканнар өчен. Бу музей бик кирәкле яшьләргә, оныкларга, укучыларга, үткән кешеләргә дә кирип карарга. Бик тә матур ясаганнар, бик күркәм, бик ошады. Музейның кош һәм җәнлек коллекциясе дә бар. Ачылышка махсус килгән кунаклар бик теләп музей белән танышудан алган хис кичерешләре белән уртаклашты. Мин бу авылга, Габдрахман авылына интернет аша күреп, шушы музей ачылган икәнен көтеп алдым. Шушының өчен килергә булдым әле. Миңа бу авылга килеп кирүгә үк ошады, нурлы авыл икәне. Күренеп тора. Кешеләре ачык йөзле, тәмле теллеләр. Рәхмәт яусын барсына да.
Біз ауыл тарихы музейінің 8-ші бүлмәсендә ул Габдрахман авылының күренекле кешеләренә багышланган. Һәм монда иң кирәкле һәм иң кызыклы экспонатларның берсе ул вакыт тартмасы, менә ул бирегә куелган. Анда авыл ветераннарының киләчәк буынга мөрәҗәгате язылган һәм аны 2049 елда гына ачырга мөмкин. Музей бер чакта да үлми торган тере тарих ул дип искәртеп калдыруы белән 1000 кат хаклы язучы Аяз Гыйләҗев. Халкыбызның гореф-гадәтләрен киләчәк буыннарга җиткерүдә туган якны өйрәнү музейлары оештыру бик әһәмиятле. Әлеге музей бүгеннән үк Татарстан кунаклары өчен туристлык маршрутына кертерлек. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шулар иде. Берничә минуттан хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ә без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.